Біздің жерімізге өзіміз қожа болайық дегендей, соның үшін ол бек матур сөздер, соның үшін бұл сөзге мен бек риза қосыламын. Башқалар да қосылыр деп ойлаймын енді. Матур жерге орналасқан ауылдар. Мына біздің Харғай ауылы, Исекай, Ибрай ауылдары бітінде матур ауылдар. Харғай ауылын тем более қазір мына Гран-при ойынса біріншілікті алдық, асфальтлар төшәбінде. Неше башқа ситтен келген кішілер біздің жерде басып алырға тиішлер ол. Сын дұрысын айтканда басып алалар бетінде. Біз де бетінде қазір алар келселер сығып електе ие алмайбыз. Вот. Шуны неше біздің правительство, неше біздің башқұрт нейлер жібере екен оларды. Башқұрт құртларын наоборот тақларға керек бетінде. Вот. Шуны вопростан итерге керек. Алар келіп, француздар, допустим, келіп басып алсалар, құртлар біздің екінші түрлі құртларға айланылар. Біздің бет положение бар, башқұрт құртларын хақларға деген. Шуны поддерживать етейік. Мына шул айтайық бұл. Мен алып башарға қоғанды аңымады. Мен түптеп қоям. Тағыл айтырлар. Дұрысын айтканда, бұнда ауылда не үшін иелғаныбыз, біздің нық неге бүкілге хоғысы бір іш келіп соды, сеттерден келіп, біздің ауылларымыздың тересінен 1 километр алыстықтағы яландарды, ол орман қожалығына қаралған яландарды, құрттар өрсеті өсін арендаға беруге ойлар. Ол аукцион өтті 5 мартта, ұшы елді. Но біз бұға бек қаршыбыз. Не үшін дегенде, біздің территория Ишимбай заказнигі, Курсаулығы деп аталайынды башқұртса, заказниктің положение бойынша, бұнда размещение кочевых пасек на расстоянии от 1,5 до 3 километров не разрешается. Біздің стационарный пасекалар есептені Харғай ауылы, Исекай ауылы и Ибрай ауылы. Біздің ауылдардан біздің ең яқын ялан 900 метр келіп са, алардың есебі бойынша. Бұл ғанала түгіл. Біздің арендаға алған иптештеріміз бар. Олардың арендаға алған участкаларына претік кетіріп, 20 сотыймы, 30 сотыймы, 1 гектармы шул ерлерділі алар аукционға күлші еткендер. Бұл вообще недопустимо от Министерства лесного хозяйствоның исіміне ол адрес біздің бұл әйткен хөр. Чүнки әдіреккені ауылда яшеген ауыл халқының мәнфағатын яқлап, әдіреккені шуны иқтибарға алып, аукционға қойырға қарағыны. Хауанан алып, кетіріп мұнда, келмейінсе, білмейінсе, ол участкаларда как будто кадастровый номер қойылған деп, бүленген деп, документлар оформляйт ол дұрыс түгел. Тәуле халықтың мнениен білірге қарағыны. Шул уақыттағына адақтан уже бұл аукционға қоймау тарafында қозғылға тұрға керек. Менің айтуым мұна ұшы ең дұрысы. Әгерде башқұрттарын өрсетуге кеткенде, біздің әлігі уақытта бір егеті біз оқып берей, ол апитерапевтический центрда біз үдебіз можем бұл башқұрттардың инелерін өрсету бойынша айырым бір ұйышма асырға. Но бізге все-таки хөкіметтен әдірек керек ярдам керек, бізге поддержка керек, ұшыны асып бейбәрі өсін. Әгерде бұны асып бейбәрхек, бізге біріндейді мұнда ситерден карника пародалы, илініндейдер украинка пародалар құрттар керек мәй. Біз үдебіздің ата-бабалардың қалдырған васияты менен яшеген башқұрт құрттары үрсетірге тірейбіз, үрсетсек біз, әм үдебіздің бұғынға қалдырға тейішбіз. Hez bütəgiz avulda yaşayıgız, bütəbiz avulda tuğbizkənbiz, bir qort tip hüleyibiz, bal tip hüleyibiz. Bu halkın brendi, milli bidəgi, milli adığı hem başqa. Bu bütəbizə yem qərgmək. Lakin şul bal menen kişi dünyahın kütə, balahını kütə, eşin eşley, yarar balda buldu dey. Evet, baldan başqa işi qaldı bizdə mal var. Mal. Şuluk varenье qaynatabız, şuluk ulen yiyabız, şuluk maldın itin aşaybız. Biz bütəbizə aşap qana oturmayabız bit üydə. Mallarımız qayverəbіз, ildi bit, avul tutup tura. Avul tutup tura bit. Qalalağı ballarımızı üdüge tutağız bit. Qalla bit, iginde ösmey, qurtta yürümey. Şuğa göre üdügizin iligizge, üdügizin gerigizge, hoşabılığız, yigitler hizgeyten bigirek, biz hatınğılar üydə hizge tamağıda ədirlep, Matur etip kötü otur haq şul. Şundan tağınım etip eytem. Bek yaxşı bir... Öyle gezgine. Oşu bizden İsekay avulu,
кескене инешкене тепкен һымак бит матур гына авыл бит инде. Һәр кем үзебезнең бер кайда инстанцияларга йөрүп, теге жаловаться итеп, миңа шул кирәк, был кирәк дип беркемгә лә әйтмәйбез. Газыбыз юк, һавыбыз юк, яра юлны әдрәк кенә ярдәм итеп тигезләнеләр инде. Основной халык аны үзенең көсе менән тырыша. Яңы йорттар төзеп утыртырга тырышалар. Ираттарыбыз, яшьләребез север тарафларын ташлый, алар да рәхәтлектә йөрмәйләр. Катын-кызлар дөнья көтеп, мал тотып, ошо йөрде бәрәкәтен җибәрмәйсә, яшәп яталар. Бер өйдә лә тынычлык юк әле. Как будто өйдә тышта буран булһа, өйдә уран булмаган дип әйтәләр бит инде. Безнең дөньябызды асты-өсткә китереп, бөтә сит тарафлардан кайта алмайлар. Телефон менән звонить итәләр, ни хәлләр анда, нинди эшләр бар дип. Беркемгә тыныч яшәм. Тимәгез безнең йөрдәребезгә, үзебезнең кискенә авылыбызды, үзебезнең кот менән, үзебезнең күс менән тоталар, тотабыз икән, тотайык. Тимәгез безнең йөрдәргә. Үзебездә мал тотабыз. Без шул малга карап яшәйбез. Шул балларды малман карап тотабыз. Атлар тотабыз. Бездә лә атлар бар. Һәнә башлаган күпләр алар. Аларга тем более куртларга, например, тиергә ярамай курт, шушы куртлар. Үзебезнеке ярар инде. Кешенең мен прямо илаһим килә ошо тыныс кына йоклап та булмай. Тыныс кына беркем дә монда тыныс түгел. Исәкәебезгә тимәгез безнең тарафтарга тотынмагыз, пожалуйста. Яклагыз безне, халыгызны хаклагыз, авыл халкын хаклагыз, яклагыз. Без бит һезнең өчен тырышабыз. Яра, хөрмәтле авылдашлар, мына бүген шундай нигә ялганыбыз? Мына Исәкәй авылында гына мына корт тоткан егетләрне, нәйләрне кортларды һанап карасак, мына Исәкәй авылында гына 400-дән артыграк корт тоталар. Умарта корт тоталар инде. 400-дән гына артык умарта исәпләнә. Анан башка Харгай авылында, Ибрай авылларында бар. Һәм мына безнең үзебезнең дә хәлдән килә, хөкүмәт алай башка ердән кеше керткәнсе, лучше үзебезнең ошо умартасыларга ярдәм итсеннәр. Аксала таманда бездә умарталар шаялар, асрай да беләләр. Безнең үзебезгә лучше ярдәм итсеннәр. Ул бар хөкүмәткә шул балты сдавать итәсәк без. Безнең үзебезгә ана шул хатуны организовать итсеннәр. Минең әйтер үзем шул. Безнең ят кешеләргә, тем более ниндәйдер продуктларга бирә торган җиребез юк. Хөрмәтле авылдашлар, минең дә әйтер сүзем бар. Бuna итегездә лә без уны онытырга һич тә хакыбыз юк. Бөек Ватан һугышында без 27 миллион халкыбызды, солдаттарыбызды шул исәптән балалар 27 миллион кешебезде югалттык. Улар ни өчен һугышкан? Бәләкәй генә балалар да белә. Хатта 1 сантиметр ерде лә бирмәскә безнең илебезне басып кергән илбасарларга дип һугышылган бит инде. 75 ел вакыт үткән, бүген килеп ошо кан менән яуланып алынган азатлыгыбызды, җирләребезне, үзебез яшәгән җиребезне хәзер әллә кайда яткан Франция илендәге эшкуарлар килеп басып алырга ният итә. Без ошында туганбыз, ошында безнең атай-олатайлар, әсәйдәр, өләсәйдәр яшәгән, ошында безнең нәсел яшәгән, нисәмә генә нәсел яшәй ошо авылда. Султанбаевтар, Алтынбаевтар, Рахимовтар һәм башкалар, һәр бире шул буын дәвам ителә. Без ошо авылды әгәр дә бүгенге көндә шул французларга бәләкәй генә 60 урын өчен хатып ебәргән булсак, хатып та түгел әле. Улар үзләре киләсәктәр. Безне киләсәк буын һич гафу итмәясәк. Без уларга нисек итеп күзләренә карай аласакбыз, ала алмайбыз бит инде. Улар интәүдә матур гына әйтеп Султан Мидхәтович әйткәненчә төрле вәгъдәләр бирәләр. Әлбәттә без нык ышанабыз. Без кешегә, кешенең хүзенә ышанабыз. Чөнки күңелебез ихлас. Улар безгә урын вәгъдә итә. Берничә елдан соң улар безнең ошо авылдагы ук иң матур, иң һылыу, иң уңган кызларыбызды кәләшлеккә алып, кәләшлеккә генә түгел, берничә катынлыкка алып, ошонда француз нәселләре барлыкка киләсәк. Шуннан соң без терһәк тешләй алмаячакбыз бит инде. Фәнзилә урынына Франсуа йөрәсәк, Абдулла урынына Антуанет йөреп ятасак, Жаклин, тагы әллә кемдәр. Шуннан соң без бит инде анда без үлешеп бетәсәк, без төштәренә килеп,
Ана шул 5 февраль көне 2022 елда нишләп без ушы халкыбызды, үзебезнең йөребезне яклай алманык икән, нишләп исмаһам авыз асып бер һүз әйтә алманык икән дип төшләренә килеп керәсәк без бит инде. Но һуң терһәк төшләп булмаячак. Кадерле авылдашлар, гадәттә бuna һайлау алдына курултай депутаттары гынамы, Дума Мәскәү депутаттары барыһы ла халкыбызның мәнфәгатен яклаячакбыз дип күпме вәгъдәләр биреп депутатлыкка менеп ултыралар. Әмма ләкин бuna ошо федераль закондар буенча улар эшләйдәрдер инде. Әмма ләкин менә бүгенге көндә без ошо депутаттарның безне яклауына нык мохтажбыз. Улар менә әйтәһегез 3 километрдан һуң гына умарта утыртырга мөмкиндер дип. Без 3 километр түгел, 3 миллион километр булһа ла бирмәйек авылдаштар. Biz ошонда башкорттарбыз, biz асаба башкорттар. Ошо ер безнеке, бездән һуң балаларыбыздыкы, киләһе буын өчен ошонда без бүген хаклап калырга тиешбез. Безнең кешегә әллә нинди француз галәмәтләренә бирә торган еребез юк. Безгә моны Тәфсир апа әйтмешләй, безгә буны Карагайдар, шыршылар гына кадерле түгел, бездә хатта дигәнәгенә тикле кадерле. Анауда югырып барган этенә тикле кадерле. Безгә хатта тешләп киткән сиркәенә тикле кадерле. Ул французларга безнең бирә торган еребез юк. Без үз еребезгә үзебез хуҗа булып яшәргә тиешбез. Без шуга әгәр дә без әле яклауга мохтажбыз. Biz яклауга мохтажбыз. Әгәр дә яклаучылар булмаһа, без югары инстанцияларга мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Безнең бирә торган еребез юк.